Мөдәррис Әгләмовның иҗатына багышланган чара Түбән Биш мәктәбеннән башланды. Иҗат әһелләре укучылар белән очрашып, якташ язучыбыз Мөдәррис аганың тормыш юлын, аның белән бәйле истәлекләрен барладылар. Мөдәррис Әгләмов Түбән Биш мәктәбендә укыган, аның истәлегенә биредә музей кабинетта булдырылган. Тормыш иптәше Нәҗибә Сафина бергә гомер иткән елларын кичә барышында бик сагынып сөйләде. Мин гел бер нәрсәне уйлыйм. Нинди бәхетле туфрак бу. Зәй туфрагында Мөдәррис үскән. Зәйнең Мөдәррисе бар. Мөдәррис гениаль шагыйрь. Менә бүгенге тел ситуациясында тагын икенче Мөдәррис барлыкка килер дигән өмет юграк. Без Акыш күлендә язучыларның анда дачалары бар. İcad yurtları diп әйтергә була инде. Шунда без күршегенә булдык аның белән. Аннан соң әле без су иншагында Тулай торакка килеп тора иде. Ул бит инде сәях. Минең Зөлфәтнең шигыре дә бар. Их, син сәях дустым, нәни гигант дигән. Ул кичкенә буйлы булган күрә, нәни гигант дип атаган иде. Карлар төшми, карлар тик тора, тибрәнгәләп искә күтәрелә безнең нәни авлат йорткына. Кунаклар Ринат Фәрдиев исемендәге Татар гимназиясендә дә булдылар. Китапханә, музей кабинетлар белән таныштылар. Мәктәптә эшләп килүче балалар театры спектакль сәхнәләштереп күрсәтте. Мөдәррис Әгләмовның шигырьләрен сәнгатьле итеп сөйләделәр. Якташларының иҗаты белән укучылар да яхшы таныш. Исәнмесез яшибез без, Аллага шөкер. Әдәби чара шәһәребезнең Субух Рафиков исемендәге үзәк китапханәдә дәвам итте. Китапханә фойесында иҗат әһелләрен җыр, бию, матур сүз белән каршы алдылар. Район җитәкчелеге дә чара кунакларын сәламләде. Мөдәррис Әгләмовның балачагын тасвирлаган күренеш тамашачыны таң калдырды. Мәктәп укучылары, китапханә хезмәткәрләре әдипнең шигырьләрен сөйләделәр. Чарада шулай ук Мәгариф идарәсе белән берлектә укучылар арасында Мөдәррис Әгләмов шигырьләрен сәнгатьле итеп сөйләү буенча бәйге һәм аның әсәрләренә ясалган рәсем конкурсына нәтиҗә ясалды. Район башлыгы Разиф Кәримов кунакларны сәламләп Түбән Биш авылы бер юлы 3 Тукай премиясе ияләрен биргән төбәк. Без моның белән горурланабыз диде үз чыгышында. Түбән Биш җирлеге безгә бер юлы 3 күренекле шәхесне, Габдулла Тукай исемендә дәүләт премиясе лауреатлары биргән талантларга бай җирлек. Аларның Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла бүген килеп чыга алмады. Татарстанның халык шагыйре Мөдәррис Әгләмов, Россияның атказанган Татарстанның халык артисты Николай Иванович Дунаев. Әдәби кичә барышында күп ихлас, җылы сүзләр әйтелде, истәлекләр яңартылды. Телебезне саклау, әдәбиятыбызны өйрәнү, язучы шагыйрьләребезне онытмау һәркемнең изге бурычы дигән теләк фикерләр җиткерелде. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.